Бүгінгі шығышның 3-ші өлішінде булдырырга туры килә. Мөхтәрәм райондашыбыз, хәзерге көндә Мәскәү шәһәрендә гомер итүче Фәридә Бибириякшевна Мулюковага дип багышланган котлау хатларын укып китәм. Бүген ул үзенең матур 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы ала. Аның иң кадерле һәм иң якын кешеләре бәйрәм иртәсен матурлап, җылы теләкләрен җиткерергә булдылар. Башлап, Газиз әнисе Мусеева Мәрьям Юсуповнаның хатын укып китәсем килә. Бу дөньяга туган һәр хатын-кызның иң төп максаты һәм хыялы әни булу. Үзеңнән соң итагатьле балалар тәрбияләп үстерү ул олы бер максат. Аллага шөкер, мин бу максатка ирешә алдым. Картлык көнемдә ярдәм итәрлек, таянырлык, сыйынырлык газиз балаларым бар. Менә инде Фәридәмә 55 яшь тула. Ул үзе дә әби булырга өлгерде. Тик минем өчен һаман яраткан сабый ул. Газиз кызым, иртә белән уянып, исәнме икән? Ни хәлләре, кәефләре ничек икән дип уйланам. Кичләрен ятканда сезнең өчен Алламнан тынычлык сорап дуга кылам. Бар тормышым сезнең белән бәйле. Бүгенге матур бәйрәмеңдә сиңа кызым исәнлек телисем килә. Син гомернең уртасына җитәсең. Мин бит инде әкренләп аның иң биек баскычына менәм. Шуңа күрә язмышымның күпме миңа тагын чикләгәнен белмим. Тик ешрак күрешеп, синең җылыңны тоеп яшисем килә балам. Бәхетле бул. Балам багалмам дип тә җырлыйлар матур җырда. Очрамасын газизкаем усал кешеләр юлда. Менә инде 55 бик матур бәйрәм килде. Ходай аны миңа да бит күрергә гомер бирде. Риза кылып яшим әле хәзерге картлыгыма. Синең өчен белсә идең күңелем шатлыгыма. Телим сиңа озын-озак бәхет татып яшәргә. Артык арымыйча гына хезмәтеңдә эшләргә. Онытма син, күзем төбәп көтәм туган өеңдә. Килмәсме дип карарга да чыктым юлга бүген дә. Котлы булсын бәйрәмнәрең, дугам саклап йөртсен. Хак Тәгалә 100 яшеңә сине балам җиткерсен. Хөрмәтле Фәридә Бибириякшевна, әниегез Мәрьям Юсуповнаның теләкләрен матур җырга үреп сезгә җиткерәбез. Бәхетле булыгыз. Вакытта бер дә уйламаесың гомерләрнең үтеп киткәнен. Дөнья куа сизмисең дә картлы көннәр килеп җиткәнен. Әй гомерләр каярада очты, кая китте, кая җиттеләр. Кайтыр идем кире шу елларга, адашырмын кебек юлларда. Әй гомерләр каярада очты, кая китте, кая җиттеләр. Кайтыр идем кире шул елларга, адашырмын кебек юлларда. Яшьлек чәчләр агардылар, яфрак төсле йөзләр саргайды. Күзләр төссезләнде нурлары, атлап йөрүләр сагайды. Әй гомерләр каярада очты, кая китте, кая җиттеләр. Кайтыр идем кире шул елларга, адашырмын кебек юлларда. Әй гомерләр каярада очты, кая китте, кая җиттеләр. Кайтыр идем кире шул елларга, адашырмын кебек юлларда.
yürürler kayarada ışıdı. Kaya gitti kaya gittiler. Kaytır idim kiri şul yıllarıga, adaşırmın kebek yollarda. Ey gönüller kayarada ışıdı. Kaya gitti kaya gittiler. Kaytır idim kiri şul yıllarıga, adaşırmın kebek yollarda. Kaytır idim kiri şul yıllarıga, adaşırmın kebek yollarda. Adaşırmın kebek yollarda. Фәридә Бибирияхшевна Малюковага алда әйтеп үткәнебезчә 55 яшь тула. Шул форсаттан аны яраткан тормыш иптәше Равил Хайдарович, Тверь өлкәсе Удомля шәһәреннән улы Раил, тормыш иптәше Дарья, оныклары Эдуард, Ульяна һәм Милена, Новосибирск шәһәреннән кызы Альбина, кияве Альберт, оныклары Алина, Амина һәм Кантемир ихластан котлысылары килә. Безнең кадерле әниебез 1964 елның 30 мартында Иске Кулатка бистәсенең гади эшчеләр Мусеевлар гаиләсендә икенче бала булып дөньяга килә. Иске Кулатка урта мәктәбен тәмамлап, Бузулук шәһәре техникумында бухгалтер һөнәрен үзләштерә. Үз һөнәре буенча 2007 елга кадәр Иске Кулаткада төрле предприятиеләрдә хезмәт итә. Ә инде 2007 елдан бүгенге көнгә кадәр Мәскәү шәһәрендә җаваплы эштә җитәкче булып эшләп килә. Безнең кадерле кешебез сыман тырыш, уңган, бик сабыр һәм сөйкемле кешеләр юктыр. Әниебезнең бер уникаль ягы бар. Ул ни дә булса хыялланса, аны тормышка ашырмыйча тынычлана алмый. Бүген инде 6 аны кабисе булса да, ул һаман тынгы белмичә эшләп йөри. Гел ахталып, балаларым, оныкларым дип яши. Һаман безгә ярдәм итәргә тырыша. Кадерле хатыным, истәвенә бик тугрылыклы тормыш иптәше. Ул гаиләбезнең учагын дөрләтеп яндырырга мөмкинлекләр ясый. Мин һаман яшь чактагы сыман гашык аңа. Кадерле без, бәйрәмен көнендә иң мөһиме сиңа нык саулык телибез. Безне шатландырып, бәхетле итеп, озын гомер ит. Сиңа 2 бишлене без үзебез куяр идек. Булган хатын, газиз әни, иң шәбе дияр идек. Ярата белдең әткәйне, иркәләдең безне дә. Җитте вакыт назлар өчен хәзер инде сезне дә. 55ләр ул күп түгел, әгәр бер уйлап куйсаң. Нинди бәхет, шатлыкларга бәйрәм көнеңне чумсаң. Истәсен саулыгыңны да, Раббым тулы бәхетен, китерер идек утыртырга патшаларның тәхетен. Сиңа дигән рәхмәтләрне ничек әйтеп бетерик? Рөхсәт ит, аны без әни җырлар аша җиткерик. Кадерле Фәридә Бибирияхшевна, тормыш иптәшегез һәм бала аныкларыгыз юллаган матур җырны кабул итеп алыгыз. Юбилеегыз кутлы, гомерләрегез матур булсын. Alıştırmam seni berkimge, nur bulup balkisın günilde. Yerek durum seni yeşinle,
Исерек шәп җыр. Кем җырлый бу җырны әби? Озаннан bir колхозник, Терлеш Табаев деген малай. Demek Rabbim şulay yaratkan Özü seni mina karatkan Ömür boyu atlık yeneşe Bakıt bir deyip neşe Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerini min kacan ratam Minna başka kirek tügüller İksin güne minin küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerini min kacan ratam Minna başka kirek tügüller İksin güne minin küngülde Barışularga salmik canlarını Karşı alı güzel tanlarını Kileşeklik yaktı yolunda Senin kulun benim kulumda Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerini min kacan ratam Minna başka kirek tügüller İksin güne minin küngülde Yaratam, yaratam, yaratam Sözlerini min kacan ratam Minna başka kirek tügüller İksin güne minin küngülde Minna başka kirek tügüller İksin güne minin küngülde İksin güne minin küngülde Bu өлештә тагын бер гүзәл райондашыбызны котлап китәбез, дуслар. Орта Терешка авылында гомер итүче Бакиева Халида Абдулгадиевна бүген үзенең кабатланмас алтын юбилеен каршылый. Аңа 50 яшь тула. Шул форсаттан якыннары тормыш иптәше Рафаил Камилевич, улы Ринат, кызы Ләйсән, кайнанасы Рәйсә Ибрагимовна һәм кайнатасы Камил Юнусович ихластан аны котларга булдылар. Хатын кызның кайда эшләгәненнән чыгып, аның хакында бар затны да сөйләп була диләр. Бу бер яктан уйласаң хак сүзләр. Минем яраткан хатыным мәдәният тармагында китапханәдә хезмәт итә. Ул үзе бер зур һәм тирәнтен, эчтәлекле, бик бай, татлы сүзле китап сыман. Аның акыл тәҗрибәсе таң калдыра. Ә инде иҗатка гашык булуы күңелендә гел бәйрәм яши дигәнен дәлилли. Әниебез өйдә пөхтәлек, чисталык ярата. Аның кулыннан килмәгән эше юк. Бар кешеләргә карата ул йомшак күңелле, елмаючан. Без якыннары өчен ул патшадай кадерле һәм хөрмәтле якыныбыз. Менә инде аның туган көне, асыл алтын юбилее. Бу гүзәл бәйрәмендә аңа иң беренчедән төн йокларын йокламыйча безне үстергәне өчен, мине бәхетле ир иткәне өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Алга таба да шундый ук матур, яшь, акыллы, саулыклы һәм бәхетле булып калса иде газизыбыз. Алтынга күмер идек дә, инҗегә төрер идек. Бәйрәмендә бар галәмнең шәшкәсен бирер идек. Син әниләрнең саныннан иң гүзәл, кадерлесе. Хатын дисәң иң ягымлы, нык сөю белешүсе. Таный сине бар авылдаш, хөрмәт итә күршеләр, шибәрлегеңә соклана хәтта чит, ят кешеләр.
Әйдә әле юбилейны гөрләтеп каршы алыйк. Бу тормышта сиңа диеп бар матур сүзләр сайлыйм. Алтын бәйрәмең котлы да, матурдан матур булсын. Күңелең алда җырны тыңлап, бары шатлыкка атылсын. Кадерле Халидә Абдулгадиевна, якыннарыгызның бик матур теләкләрен шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Куа Искән жилдәй гомер үтә көйә без шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яш дип яшәргә кирәк. Бүгенгегә тәмам, хөрмәтле тамашачылар. Хушлашып, иртәгә иншаллах яңадан күрешергә дип ышандырып калдырам. Пока-пока.